Siz uramda adam balasını gına түгел, şaqattırgıç hem gələmət qorqanış kayfiyyətdəki kişilərini ұшыратасыз икән, маңа ике аңлатма бар. Birincisi, axır zaman җиткән. İkincisi, яшьләр Хэллоуинны бәйрәм итә. Әлеге вакытта календарьда октябрь айы булгач, икенче вариант күбрәк туры килә. Елның иң куркыныч бәйрәменә багышлап, без бүген резидентларыбызның йөрәкләрен калтыраткан һәм куркуга салган әйберләр турында сөйләшербез. Сәлам җәмәгать, эфирда яшьлек тавышы хит парады. Һәм мин Мөнир Дракула. Һәм без башлыйбыз. Гадәттәгечә тапшыру башында без сезнең тавышлар җитмәү аркасында корбан булган резидентны ачыклыйбыз. Кем бүген хит парадтан төшеп кала? Кемгә без сау бул дип әйтергә тиешбез? Җавап экраннарда. Һәркемнең дә үз баласы, иң шибәре, иң шәбе. Минем дә улым күз нурым, тормышымның бар яме. Бу дөньяга килүеңне мин синең узак көттем. Улым күз нурым, сине мине бәхетле иттең. Бу дөньяга килүеңне мин синең узак көттем. Улым күз нурым, сине мине бәхетле иттең. Киләсе мизгелдә без киләсе сорауларга җавап бирәчәкбез. Ягъни, кем бүген хит парадка аяк басачак? Ул калган резидентларыбызга көндәш була алырмы? Күпме тавыш җыя алыр? Һәр вакыттагыча җаваплар экраннарда. Гашык булдым күрүгә, балы чәчәк иленнән алып китә ялгыз җаным. Җырларым багышлармын, синсез утта янамын. Нәрсә кирәк миңа тагын? Ә мин яратам, яратам дип, сагынам, сагынам дип, яныңа, яныңа гел ашкынам. Ә син яратам, яратам дип, сагынам, сагынам дип, әйтерсең, әйтерсең дип, ышанып калам. Йөрәгем якын итә, сине генә ул көтә. Елый көннәр үткән саен, кая гына булсаң да, булдырам барысын да, яуларга табырмын җаен. Ә мин яратам, яратам дип, сагынам, сагынам дип, яныңа, яныңа гел ашкынам. Ә син яратам, яратам дип, сагынам, сагынам дип, әйтерсең, әйтерсең дип, ышанам. Ә мин яратам, яратам дип, сагынам, сагынам дип, яныңа, яныңа гел ашкынам. Ә син яратам, яратам дип, сагынам, сагынам дип, әйтерсең, әйтерсең дип, ышанып калам. Яратам, яратам дип, сагынам, сагынам дип, яныңа, яныңа гел ашкынам. Ә син яратам, яратам дип, сагынам, сагынам дип, әйтерсең, әйтерсең дип, ышанам. Ә мин яратам, яратам дип, сагынам, сагынам дип, яныңа, яныңа гел ашкынам. Ә син яратам, яратам дип, сагынам, сагынам дип, әйтерсең, әйтерсең дип, ышанып калам.
Әміне Айгөл Юламанова Хэллоуин бәйрәмендә урамга чыгарга курка. Бу кичтә кемне генә очратмассың, Аллам сакласын. Ул гримнары гына нитера. Төштә күрсәң, куркып уянырлык. Хэллоуинда өйдә отыру миңа калса иң яхшысы, дип сөйләде ул. Ахирә җыры өчен тавыш бирергә теләсәгез, 1320 номерына тавыш сүзе белән башлап 062 кодын язып җибәрегез яки TMTV каналының ВКонтакте официаль төркемендә тавыш бирегез. Серләреңне сөйләр чакта ышанычлы дус кирәк. Әхирәтем синең сыман, дуслар җирдә бик сирәк. Без ике дус әхирәтләр, без бу дөньяның яме. Туганнарда тату булып, шатланып яшик әле. Без ике дус әхирәтләр, без бу дөньяның яме. Туганнарда тату булып, шатланып яшик әле. Очрашсак әгәр дә бергә, сөйләшеп сүзләр бетми, күрешкән кебек тә түгел, безгә һич вакыт җитми. Без ике дус әхирәтләр, без бу дөньяның яме. Туганнарда тату булып, шатланып яшик әле. Без ике дус әхирәтләр, без бу дөньяның яме. Туганнарда тату булып, шатланып яшик әле. Тормыш эше тәмлеләрен бүлешәбез геле бергә. Чын дуслыкны әхирәтем, югалтмыйк без гомергә. Без ике дус әхирәтләр, без бу дөньяның яме. Туганнарда тату булып, шатланып яшик әле. Без ике дус әхирәтләр, без бу дөньяның яме. Туганнарда тату булып, шатланып яшик әле. Туганнарда тату булып, шатланып яшик әле. Шатланып яшик әле. Раян Садриев чын ир-ат буларак бер нәрсәдән дә куркмый. Бары тик сәхнәне, тамашачыларны югалту шиге аны тагы да ныграк үз өстендә эшләргә тәрә. Һәм бу әлбәттә начар түгел, чөнки үз өстендә эшләмәгән артист исеменә лаек була алмый. Раянның җыры өчен тавыш бирергә теләсәгез, 1320 номерына тавыш 061 коды белән SMS юллагыз.
Hayırlı gün. İlkin яңалыклары белән таныштырабыз. Азык-төлек җитештерү буенча республикабызда исәп-хисап алу эшләре бара. Кызганычка каршы, районыбызның Алга күмәк хуҗалыгы исемлекнең иң арткы баскычында. Şiratdagi motor жылы işçilikli xatını bizga yoza Ufa şehrinden Karimov. Siz Sadri bugün günden başlap şuşu kolxozga benim için kolxoz proprieter bolup kalasız. Men selametliklerini atıp dengizlerge, yol eterge barıp qaytam. Siz riza bolasızmı bu işe? Riza. Kaya basqanımni bilmey kelib jetdim yugurib. Dashding meni yanlarına sen qiymoqlar pishirib. Qiymog'i qiymog'ilab ko'ngillarim tuyarmi? Yanlarına dashding meni alla endi baxtlarim bo'lami? Qiymog'i qiymog'ilab ko'ngillarim tuyarmi? Yanlarına dashding meni alla endi baxtlarim bo'lami? Şeyini de tağın birini yazsa eli altının. Elle kıymağın susata elle yürek yalıkını. Kıymağı kıymağıla küngellerim duyarımı? Yanlarına deştin mini elle indi bakıtlerim duamı. Eytelidir Yaratam Senden duyalmam indi min duyalsam da kıymakıdan Kıymağı kıymağıla künillerim duyarımı? Yanlarına deştin mini elle indi bakıtlerim bulamı? Kıymağı kıymağıla künillerim duyarımı? Yanlarına deştin mini elle indi bakıtlerim bulamı? Nihayet, ortadan barışı Alga күмәк хуҗалыгы күрсәткечләрен яхшыртты. Көтмәгәндә, хуҗалык район буенча иң беренче баскычка күтәрелде. Sadri puldırgansın, yaxşı işlegensin. Pремия yazabız. Lepeni olabız. Кайчакта biz барыбызда төнгә каршы куркыныч кинолар карап, нервларыбызны кытыкларга яратабыз. Шулай Айгөл Фәйизова бер кичне "Затащи меня в ад" дигән кино караган. Нәтиҗәдә бер ай буе кабызып куелган ут белән йоклаган һәм әле дә булса төнне өйдә бер үзе калырга курка. Алло җыры өчен тавышлар юлларга онытмагыз. Минем белән бергә сине сагна. Без уйнаган елга буйлары. Сагынуга шифа
sular kebek Kıskaralar ömür yıllarım Uçraşımda ümit ediken kebek Sine de şehyalılarım Allah Allah endeşelim ina Minim ile sine iştesi Soğumudan dalgan yüreğime Davuşunla dava itesi Allah Allah endeşelim ina Minim ile sine iştesi Soğumudan dalgan yüreğime Davuşunla dava itesi Soğumudan dalgan yüreğime Davuşunla dava itesi Davuşunla dava itesi Узган атлада хит парадыбызга аяк баскан Нәркиз Зиннәтуллин шын ирад. Ул бер нәрсәдән дә куркмый. Мин курку белмәс кеше дип көлде Нәркиз. Аның җыры өчен тавыш бирергә теләсәгез, 1320 номерына тавыш сүзе белән башлап 066 кодын язып җибәрегез. Яки TMTV каналының официаль сайтында тавыш бирегез. Yakın itip öz itipler Kildim sizni ko'rerga Nishiklar yashab yotasiz Halligizni bilirga Salam sizga zo'r salam Salamlarning ulg'isi Shining o'tdan aytilganning yoqimlisi jirlisi Salam sizga zo'r salam Salamlarning ulg'isi Shining o'tdan aytilganning yoqimlisi jirlisi Varısı da sizning işi Qabul etib oling'iz Izgi matur tilak etib Ko'ngligizga soling'iz Salam sizga zo'r salam Salamlarning ulg'isi Shining o'tdan aytilganning yoqimlisi jirlisi Salam sizga zo'r salam Salamlarning ulg'isi Shining o'tdan aytilganning yoqimlisi jirlisi Tutmuş yaşmi alıp kildi Yalqınlı selamlarını Şın yürekten bulğanı hisler Bəxtli etmey kimlerini Salam sizga zo'r salam Salamlarning ulg'isi Shining o'tdan aytilganning yoqimlisi jirlisi Salam sizga zo'r salam Salamlarning ulg'isi Shining o'tdan aytilganning yoqimlisi jirlisi Salam sizga zo'r salam Salamlarning ulg'isi Shining o'tdan aytilganning yoqimlisi jirlisi Salam sizga zo'r salam Salamlarning ulg'isi Shining o'tdan aytilganning yoqimlisi jirlisi Salam sizga zo'r salam Salamlarning ulg'isi Shining o'tdan aytilganning yoqimlisi jirlisi Salam sizga zo'r salam Salamlarning ulg'isi Shining o'tdan aytilganning yoqimlisi jirlisi
Эльвира Кашапованың фикере буенча төрле өрәкләрдән куркырга кирәк түгел. Кешенең юньсезлегеннән, яманлыгыннан һәм әшәкелегеннән куркырга кирәк. Безнең заманада андыйлар җитәрлек. Дөньябыз тыныч түгел шул, дип сөйләде Эльвир. Аннан тыш аның җаны тышканнарны, күселәрне һәм яланнарны сөйми. Ләкин әлеге хисне курку дип әйтеп булмый. Ул күбрәк ширкану. Тагында зур бәхет бармы, әни булудан кала. Үз әнисе кочагында иркәләнсен һәр бала. Язмышның зур бүләге ул, әниле кызлы булу. Мин кызыма, кызым миңа, ышар өчен омтылу. Язмышның зур бүләге ул, әниле кызлы булу. Мин кызыма, әни миңа, ышар өчен омтылу. Үз әнисе кочагында, үзе бәхетле бала. Асыл сыйфатларны да ул үз әнисеннән ала. Язмышның зур бүләге ул, әниле кызлы булу. Мин әниемә, әни миңа, ышар өчен омтылу. Язмышның зур бүләге ул, әниле кызлы булу. Мин кызыма, әни миңа, ышар өчен омтылу. Кызым минем иркәгелем, кызым минем сердәшем. Кызымның киңәше белән уңа минем һәр эшем. Язмышның зур бүләге ул, әниле кызлы булу. Мин кызыма, кызым миңа, ышар өчен омтылу. Язмышның зур бүләге ул, әниле кызлы булу. Мин кызыма, әни миңа, ышар өчен омтылу. Миндә әниемне шулай яраткан өчен үзем. Көненә бер йөз мәртәбә кабатлыйм әни сүзен. Язмышның зур бүләге ул, әниле кызлы булу. Мин әниемә, әни миңа, ышар өчен омтылу. Язмышның зур бүләге ул, әниле кызлы булу. Мин кызыма, әни миңа, ышар өчен омтылу. Мин кызыма, әни миңа, ышар өчен омтылу. Баксаң, Хинстанда җәмәгать транспортларының утыргычларына төрле вируслы шприцлар кыстырып китәләр икән. Әлеге фактны ишеткәннән соң Нәфисә Назарова җәмәгать транспортларыннан шикләнә. Аларда сирәк йөрергә тырыша. Йөрергә туры килгән чакта да басып барырга тырыша.
şişme unasa onu tüste Yuh ise beruktan Yuh ise beruk şir yola ver Bir dağdan şişme tanımıyorlar bir kişide şeşekli şeyeli atlı hem şeyevli yular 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 Bir dağda un şişme unasa un tüste Bir setis balğana Bir setis balğana qım taşta Bir dağdan şişme yulardan sikisme Ağasın terli, davasın terli Mın başka, mın başka, mın başka Bir dağda un şişme un yaşkız un tüste Söyleşip duymıyorlar Duydiler şiberler Bir dağdan şişme Serengine seni şişme Serengine şiberler Dünyaya siberler Siberler, siberler, siberler Serengine şiberler Dünyaya siberler Siberler, siberler, siberler Келесі резидентыбыз Регина Терегулова лифтлардан қорқа екен. Мұның сәбәбі шунда. Ол болашағында бір өзі лифтқа кірген, һәм лифт туқтап қалған. Шуңа күрә яшь башкаручы хәзер икенче катта яши һәм бары тик баскычлар белән генә куллана. Регинаның җыры өчен тавыш бирергә теләсәгез 1320 номерына тавыш 058 коды белән SMS хәбәр җибәрегез. Аның җыры бүген лидерлар эшлеген ачып җибәрә һәм бу әлбәттә бары тик сезнең тырышлыгыгыз аркылы. Ул да фәрин, сез дә фәрин. Яңгыр тамчысыдай кірпігіңе киле қунасым Яңгыр шишмелері булып битлеріңе киле юасым Синің үшін яшим бұ дүнияда Күңіл тулы сүйуті қошып булмай бір қойда Синің үшін яшим бұ дүнияда Күңіл тулы сүйуті қошып булмай бір қойда Күктә якты йолдыз булып
Şimildisi iyide versina Yıldız yangırları bulup Tomasıllar iyide uşuna Senin için Yaşayım bu dünyada Көңіл тулы süyuta Koşup bulmay bir koyda Senin için Yaşayım bu dünyada Көңіл тулы süyuta Koşup bulmay bir koyda Günlerimde şemler bulup Senin için kile yanasım Siyerge de süyelirge Yanlarında kile kolasım Senin için Yaşayım bu dünyada Көңіл тулы süyuta Koşup bulmay bir koyda Senin için Yaşayım bu dünyada Көңіл тулы süyuta Koşup bulmay bir koyda Senin için Yaşayım bu dünyada Көңіл тулы süyuta Koşup bulmay bir koyda Senin için Yaşayım bu dünyada Көңіл тулы süyuta Koşup bulmay bir koyda Көңіл тулы süyuta Koşup bulmay bir koyda Гүзәл Җәлалова Хэллоуинны бөтенләй яратмый. Ул аны мәгънәсез бәйрәм ди. Аннан тыш гүзәл курку, шомлык хисен барлыкка китерә торган әйберләрдән читләшә. Ә Хэллоуин курку хисен барлыкка китерә торган бәйрәмнәрнең берсе, диде Гүзәл. Хит парадыбызның икенче урынына лайык булган резидентыбызны экраннарда каршы алабыз. Bir şuğa salgan Meni tüskürlüğümün jarını biz Bir şatlıqa bir şuğa salgan Meni tüskürlüğümün jarını biz Yumşak talışını işiten
özle uzak Uzagımız idin sen bizning Hani Kadirlisi kile Şitmeden bir gübek Jalabaz Bir şatlıkka bir şuğa salgan Meni tesmirligime jarını bes Yumşaqqına Qarашlarың qalğan Tərəzilərni sürtən Tülürük Sinen күзләр Төсле tərəzələr Bizni көтә һаман bilmirik Әни Kadirlisi kile Şitmeden bir gübek Jalabaz Bir şatlıkka bir şuğa salgan Meni tesmirligime jarını bes Bir şatlıkka bir şuğa salgan Meni tesmirligime jarını bes Meni tesmirligime jarını bes Meni tesmirligime jarını Келесі резидентімізге көшкенше есігізге түшірем. 17 декабрь күнні Пирамида концерттар залында 17 Татар жыры фестивалі өтәчәк. Елның ең көтелгән вакыйгасы тамашачыларны яңадан шакатырырга инде әзер. Билетлар сатуда. Белешмәләр өчен телефон 596 196. Ә хәзер сезнең экраннарыгызда көнләшмә җыры белән Линар Кафиятуллин. Siz тавыш бирәсез, biz аларны саныйбыз һәм атланың җиңүчесен билгелибез. Сезнең тавышлар ярдәмендә ул бүген лидерларның лидеры. Котлыйбыз. Telefondan cevap vermedin Dağın kimden mine günledin SMS'lar aldın yıladın mı Kimdir boşsuz yazdan tınladın mı Allah dindeş tüttürme Canlarımı minim küydürme Yaşlarını yukka tügüp yatlar sözünü üstten kürüp indeşmişsin sonradan mükünme Yarım günlep üzülme Qaramasın kişi sözüne Barsınan da yakınırak Barsınan da maturırak Görünesin minin közüme Barsınan da yakınırak Barsınan da maturırak Görünesin minin közüme Şembeden şimbege şaklı Düzümlegim belki yaklı Bir yanımda seni aşığım Bir
yotta seni yaratıvım Allo allo indeş küttürme Şanlarımı minim küydürme Yaşlarını yukka tügüp yatlar sözünü üstten körüp indeşmiysin sonudan ökünme Yarım yarım günler üzülme Qaramasın kişi sözüne Barısından da yakınırak Barısından da maturırak Görünesin minin gözüme Barısından da yakınırak Barısından da maturırak Görünesin minin gözüme Gaybetler bızmaz Günleşülerge uğrun bulmaz Sen ışansan eğer de mina ışansan Min ışansam eğer de sina Allah Allah indeş küttürme Şanlarımı minim büydürme Yaşlarını yukka tügüp yatlar sözünü üstten körüp indeşmiysin sınıdan ökünme Yarım günler üzülme Qaramasın kişi sözüne Barısından da yakınırak Barısından da maturırak Görünesin minim gözüme Barısından da yakınırak Barısından da maturırak Görünesin minim gözüme Barısından da yakınırak Barısından da maturırak Görünesin minim gözüme Görünesin minim gözüme Görünesin minim gözüme Gözüme Шулай итеп тапшыруыбыз ахырына да җитте. Хушлашыр алдыннан исегезгә төшерәм. Безнең хит парадта бар итек сез генә хәл итәсез. Сез генә яшьләргә зур сәхнәгә юл ачасыз. Читтә калмагыз. Бу эшкә үз өлешегезне кертегез. Тавыш бирегез яме. Амин. Мөнир Дракула. Киләсе очрашуларга кадәр сезнең белән саубуллашам. Пока. Алып баручыларның кызыклы образы өчен supercostume.ru кибетенә рәхмәтебезне белдерәбез. Supercostume.ru'да карнавал костюмнарының, аксессуарларының киң ассортименты. Белешмәләр өчен телефон 226 40 90. Наконец-то и в Казани появился учебный центр, в котором можно воплотить свою мечту и стать профессиональным визажистом. Центр Мейкап Ателье. Это школа международного класса, и здесь мы не только готовим профессионалов высокого уровня, но и даем возможность повышать свою квалификацию уже работающим визажистам. Центр Мейкап Ателье.